Исәнмесез, хәерле көн. Мин Вәсилә һәм бу Бишле шоу. Без башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Нур ассоциациясе директоры, 4 бала әнисе, блогер, барысына да җитешә торган, булган мин күптәнге дустым Гөлзар Вәлиева. Гөлзар, сәлам. Сәлам, Василия, хәерле көннәр, кадерле тамашачылар. Бик зур рәхмәт чакыруың өчен. Ничек хәлләрең? Ничек тормышлар? Ничек җитешәсең син барысына да? Ничек күзәтеп барасың? Дөресен әйткәндә, барысына да җитешмим. Ләкин инде син монда чакыргач, мин килмим дип әйтә алмадым, килдем. Бик зур рәхмәт чакыруың өчен. Бик зур рәхмәт килүең өчен. Чыннан да бүген безнең шактый кызыклы тапшыру булачак. Без, Гөлзар, синең мәктәптә алган белемнәреңне бүген тикшереп караячакбыз. Куркам. Бүген без икенче татар гимназиясендә укучылар белән ярыш уздырабыз. Һәм Гөлзарга каршы бүген мәктәп укучылары көч сынаша. Һәм беренче сыйныфта безнең Мәликә исемле кызыбыз укый. Һәм ул безгә бүген килде шушында тапшыруга Гөлзар белән көч сынашып карар өчен. Мәликә, сәлам. Сәлам. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Мәликә, сиңа мәктәптә укушыймы? Бик тә шый. Син бит инде хәзер беренче сыйныфның яртысын үттең, шулай бит син инде озак укыйсың беренче сыйныфта. Күп әйберләргә өйрәндегезме инде? Әйе. Сиңа кайсы фәннәр өчен күбрәк? Ну, миңа ИЗО, мин яратам, технология, математика. Менә бит нинди кызыклы фәннәр бар икән. Гөлзар, сезнең мәктәптә бар идеме технология, ИЗО, математика? Хәтерлисеңме беренче сыйныфыңда гомумән? Хәтерлим, бик тә яхшы хәтерлим, ләкин безнең мәктәптә укыганда технология түгел иде, ул хезмәт дәресе иде. Әйе, шулай иде, без укыганда. Әйе, хезмәт дәресе дип аталадыр ул. Беренче укытучымны да бик яхшы хәтерлим, сыйныфташларымны да бик яхшы хәтерлим. Әйтәле, Гөлзар, син беренче сыйныфта укыганда иң беренче бишлегеңне хәтерлисеңме? Бар идеме гомумән синең бишле алган? Гел бишле аладырым, ләкин иң беренче икәнен хәтерләмим, ләкин хәтерлим, язу дәресендә безгә бишлеләр урынына йолдызлар куялар иде. Шул йолдызларны мин коллекция җыядырым. Менә аны хәтерлим, 24 йолдыз җыганымны хәтерлим, класста иң күп йолдыз минеке. О, молодец! Димәк, бүген бездә класста иң күп йолдыз җыючы отличник булган, шулаймы? Беренче сыйныфта гел бишлегә генә укыган, Гөлзарның белемнәрен тикшереп карыйк әле. Һәм безнең беренче бирим математика. Математика, кызлар, менә сезгә бирим. Яңа ел бүләгендә 8 шоколад конфет, карамельләр 2 конфетка кимрәк булган. Яңа ел бүләгендә күпме карамель конфет булган? Тиз генә хәзер без шушы мәсьәләне шишәбез һәм дөрес җавапларны миңа җиткерәсез. Кызлар, икегезгә дә бирим бирелде. Шушы биремне шишкәч, безгә җавапларны әйтерсез. Вакытыгыз шикләнгән. Киттек. Булып чыктыңмы, Мәликә? Әйе. Күрсәт әле, ничек синең җавабың? Менә. Әйе, бик дөрес, молодец. Димәк, яңа ел бүләгендә 6 карамель конфет булган. Синеке ничек, Гөлзар? О, Гөлзар монда тулысынча Тырыштым инде. Молодец, бик дөрес. Димәк, икегезнең дә җавабыгыз дөрес. Исәп 1-1. Без дәвам итәбез. Гөлзар, ничек синең татар теле белән хәлләр? Сөйләм телен яхшы беләм инде мин. Ләкин инде менә бу нечкәлекләр, кагыйдәләр алар онытылып китәргә мөмкин. Куркып торам инде мин син миңа күнегү бирерсең икән дип. Хәзер карыйбыз инде нинди бирем эләгәсен. Һәм безнең икенче сыйныфта Гөлзарга каршы Ралинә исемле матур гына чибәргә кызыбыз бар. Сәлам. Исәнмесез. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Ралинә, син мәктәптә укырга яратасыңмы? Әйе. Синең яраткан фәннәрең бармы соң? Әйе. Кайсы фәннәрне яратасың? Инглиз теле, татар теле. Татар телен яратасың. Алайса хәзер безгә татар теленнән белемнәреңне күрсәтәсең инде, шулай бит? Менә мин сиңа бирәм, менә шундый бирем. Менә, һәм сиңа да, Гөлзарыма. Һәм менә бу биремне башкарырга кирәк була. Саңгырау тартыклар гына булган сүзләр рәтен билгелә. Монда дөрес җавапны сайлап алырга кирәк булачак.
Siz аны ko'rasiz. Mana bunda ikkishar so'z berilgan. Har bir ratda ikki so'zda da bordek so'ngroq tartiblargina bo'lsa, bu durust javob bo'ladi. Siz uni o'zingiz belgilab qo'yasiz. Bizlar bolalar maktabda o'qiydi deysizmi? Shulay ish o'qishi bor sizning oilada. Aytaylik, darslarni o'zingizlarga bo'lishasizmi bolalarga? Дөресен әйткәндә, алар дәресләрне үзләре әзерлиләр. Бик авыр сораулар туганда инде килеп сорарга мөмкиннәр. Кәрим улыбыз белән безнең әтисе күбрәк шөгыльләнә. Инглиз телендә ул белгәч, мин белмим инглиз телен, белмәгәннең башы авыртмый, шуңа күрә әтиләре дә тапшырдым ул эшне. Димәк, балалар үзләре укыйлар, үзләре мустақил. Ничек шулай мустақил итеп тәрбияләргә балаларны? Ничек ул дисәң, бу кайдан килә? Балалар үзләре шундый мустақилме? Әллә синең вакытың юкмы, әллә футболга шулаймы? Дөресен әйткәндә, минем вакыт юктыр дип уйлыйм. Димәк, вакыттырмы инде, теләктәрме инде? Мин мәктәптә укып чыктым инде, җитте. Хәзер сез укыгыз дип әйттем дә, мин аларга үзләре укыйлар инде. Әйе, димәк, кадерле әти-әниләр, балаларыгыз килеп аптыратсалар сезне, әйтсәләр, дәресне әзерләш, инде кара әле дип. Гөлзар кебек җавап бирәсез. Булды, җитте, мин укыдым, хәзер үзегез укыгыз. Һәм укыйлар дип, шулай дип, яхшы укыйлар. Тырышалар инде, мин үземә галочка өчен минем балалар 5-гә генә укый дигән андай әйберем юк минем. Дөрес эшләсәләр 5-тә алалар. Дөрес эшләмәсәләр, я эшләмичә калсалар 2-дә алып кайталар, бу инде аларның җаваплылыгы. Әйе, һәм бушлап булырга тиеш тә. Ну, гел 5-гә генә укыйлар дип әйтә алмыйм, кызганычка каршы. Безнең вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Ничек булды, кызлар? Рәлнә ничек? Кайсы җавап дөрес? Беренчесе. Әйе, нинди сүзләр анда? Читек һәм таш. Әйе, һәм бу сүзләрдә бардык соңгы тартыпларына шулай. Әйе. Дөрес җавап рәлнә синеке ничек булды? Мин дә нәкъ шул сүзләрне сайладым, читек һәм таш. Кызлар, сез булдырдыгыз. Икегезнең дә җавабыгыз дөрес. Димәк, икенче сыйныф нәтиҗәләре буенча безнең нәтиҗә 2-гә 2. Без дәвам итәбез. Һәм безнең русский язык дәресенә Гөлзарга каршы уйнарга килде бүген. Исеме ничек кызы? Ризәлә. Ризәлә. Ризәлә, ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Син рус теле дәресен яратасыңмы? Әйе, мин яратам, минем аннан 5-легенә. Гел 5-легенә. Әйе. Гөлзар, күрәсеңме? Кешеләрнең гел 5-легенә рус теле дәресенә. Синеке ничек иде? Минеке дә 5 иде. Мин әле район олимпиадаларында да җиңүче булганым бар, ләкин онытылган инде ул заманнар. Хәтта район олимпиадаларында да җиңүче булгансың. Молодец, Гөлзар. Хәзер инде менә карыйбыз, кызлар, кайсыгызның рус теленнән белеме яхшырак икән. Сезгә бирим. У вас есть задание. Разберите слова по составу. Гульзар, знакомо такое задание? Задание знакомо, но не перепутать. В общем, нужно найти корень и суффиксы. Да, корень, суффикс, окончание, именно то, из чего состоит это слово. Осталось только вспомнить, что такое корень, да? Да, потому что старший сын уже 3-й давно заканчивал, я тоже заканчивала, кичкенәләре 3-нче класска килеп җитмәделәр әле. Поэтому мы сейчас будем Я доделала. О! Тукта, мотором тукта. Ты молодец! У тебя все правильно, ни единой ошибки. Даже основание указала, да, слово? А скажи, пожалуйста, Ризеля, это какие слова? Как мы называем эти все слова? Однокоренные слова. Молодец, умничка, молодец. Гүлзар, у тебя? Әйе, апа, мин монда әзрәк кайгырып торам, ничегрәк нитергән икән. Так, говорим только по-русски. Ага. Или сез татарча сөйләшәбезме? Төрлечә инде. Ага, давай. Апа дип әйтәдек без, кстати, рус телендә дигән. Ну, ярый, миңа да апа дисәң булыр. Это у нас кисел корень. Ага. И окончание. Да. Тут, соответственно, тоже кисел корень, ень суффикс, окончание, а вот это К что? Я не знаю, что это. Тут то же самое, приставка, корень. Ну, я думаю, наверное, все-таки я суффикс, я окончание. Понятно. А К это что? Давай, тоже суффикс. Тоже суффикс? Молодец, Гульзар. Ни одно слово ты не смогла разобрать правильно. На самом деле, самое основное – корень кис. Ага. Вот. И уже от корня кис потом дальше идут суффиксы и окончания. Ризеле, а ярымы мин синнән карыйм?
Можно я подсмотрю тебя? Давай, подсмотри, покажем, как должно быть правильно. Ага, ты подходи, прям вставай, так и смотри. Ага, біздің мында кис это корень получается, да? А L, вот, кстати, интуитивно мен башта мында қойған едім суффиксына. Интуитивно тыңларға болған Гүлзар. Вот, да. Анары мында дағын бүтінсінде мынсында болмаған. суффикс. Енк суффиксы мен икісі бірге болады, да? Ага. Но можно еще отдельно брать. Так, два суффикса ставим сюда. Мынса дұрыс менеме. Так, это правильно. Тут получается кис. Так, и былай, да? Ну, почти. И основа. Да, еще основа снова. Ага. Ансы. Туда только окончание не входит. Ага. Остальное все входит. Все. Шулай Тек зор рахмет сеңа отырып. Шулай итеп, Гүлзар, 3-нче сыйныфта рус теленнән белемнәреңне арттырып китәсең инде бүген. Менә сиңа дизәләр дөрес итеп, төгәл итеп барысын да аңлатты. Шулай итеп, нәтиҗәдә безнең гомуми исәп 3-2 укучылар командасы алда бара. Гүлзар, ишеткәнең бармы шундый фән? Бар. Ничек синең әйләнә-тирә белән хәлләр? Мин инде хәзер сорыйм, балаларның әйләнә-тирә дөньялары белән хәлләр ничек? Чөнки еш кына нәкъ менә шушы фән буенча әти дә эшли, әни дә эшли, әби дә, бабай да барысы да эшли, шулай бит? Башкаларны өчен әйтә алмыйм инде, безнекеләр үзләре эшлиләр. Ой, синең. Молодец, әйе. Юк инде кирәкле я фото распечатывать итәсе булса, менә шундый проектный эшләрдә катнашабыз инде без. Була инде күбесенчә үзләре. Лаборатор эшләр булса да, күзәтү эшләре булса да, үзләре эшләргә тырышалар. Беләсең, без укыганда әйләнә-тирә дөнья фәне юк иде. Ул природоведение дип атала. Әйе, ансыдан 5нче класстан идеме соң, бәләкәй чакта юк булган. Әйе, гомумән 4нче сыйныфта укыдыңмы син? Менә хәзер Юк, сикереп беттек. Димәк, хәзер 4нче сыйныфның биремен кымагыбыз булып чыгабыз инде. Син дә, мин дә. Шулайдыр инде. Хәзер карыйбыз инде. Һәм безнең 4нче сыйныфтан укучыбыз Алсу. Алсу. Исән, сез Алсу? Ничек синең хәлләрең, Алсу? Әйбәт. Ярар. Син яратасыңмы мәктәптә укырга? Әйе. Чынлапмы? Әйе. Честно. Кайбер фәннәрне яратам, кайберләрне бик тә яратмыйм. Бик тә яратасың. Кайсыларын бик тә яратасың? Рус телен һәм рус телен күбрәк яратмыйм. Яратмыйсың. Йөрмисеңме әллә рус теленә? Йөрмим. Туры килә инде, инде йөрерсең. Аңлашылды. Иң яраткан фәнең кайсы синең? Әйләнә-тирә дөнья. Әйләнә-тирә дөнья? Супер. Димәк, без Алсуга нәкъ менә туры килә торган фәнне сайлаганбыз бүген. Алайса син җавапны беләсең инде, белергә тиеш буласың, шулай бит? Әйләнә-тирә дөнья фәненнән биремнәр. Держи. Игътибар итеп укыйбыз. Коры җирдә Россия кайсы илләр белән чиктәш? Һәм сезгә 4 вариант бирелгән. Әлеге 4 ил арасында берсе нәкъ менә Россия белән чиктәш түгел. Кайсы ил икән ул? Алсу? Ничек син таныш илләр бармы? Әйе. Беләсең шул җавапны? Әле карыйм. Ага. Гүлзар, син ничек? Белгән кебек тә шунда, ятка калырмын да кебек. Мансама? Тукта, чиктәш. Кайсы илләр белән чиктәш? Чиктәш түгел дип. Җир буенча чиктәш булган илләрне сайлап алырга кирәк. Алсу, ничек уйлыйсың, Россия кайсы илләр белән чиктәш? Ул ничек Чиктәш это значит Россиянең күршеләре менә бу кайсы илләр? Минем уем буенча ул или Грузия, или Финляндия. Анда 3 ил. Чиктәш илләр 3. Син дөрес әйткән. Финляндиядә, Грузиядә тагын кайсы ил белән чиктәш? Ничек уйлыйсың? Эстония, чөнки Британия ул остров. Молодец, Алсу, дөрес билгеләп куй шулай итеп. Менә бит беләсең. Димәк, безнең җавапларыбыз әзер. Кызлар, шулай бит? Алсу, ничек булды инде синең җавабың? Әйт әле тагын. Минем Финляндия, Эстония һәм Грузия. Молодец, дөрес. Синеке Гүлзар ничек? Миндә шулай сайлаган Финляндия, Эстония, Грузия. Икегезнең дә җавабыгыз дөрес. 4нче сыйныф нәтиҗәләре буенча исәп 4-3. Дәвам итәбез.
вакыт математика Гүлзат. Birinchi sınıfta бик җайлыгына шишкән иде, ниме? Хәзер менә 5нче сыйныфныкын шишеп кара әле син. Һәм Гүлзарга каршы безнең бүген Наилә исемле яшьне матур кызыбыз килгән. Наилә, ничек синең хәлләрең? Наилә, син бүген безгә үзең генә килмәгәнсең, син скрипка белән килгәнсең, шәле? Син скрипкада уйнарга яратасың әллә? Яратам. Безгә уйнап күрсәтәсеңме соң? Теләсәгез әйе. Телибезме, Гүлзар апасы? Әйдә, телибез. Математикадан бирим сезнең алдыгызда булачак. Мәсьәләне бирелгән вакыт эчендә шишәргә кирәк булыр. Квадратның периметры 144 булса, аның ягын табыгыз. Гүлзар, танышмы периметр дигән сүзләр? Әйе, таныш. Молодец. Башка нәрсә Ничек, Наилә? Ничек сиңа бу мәсьәлә? Нормально? Син шишәргә машина ручка бар, можно язырга ятелгән генә түгел, яме? Бирелгән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Гүлзар, синеке ничә булды? 36. 36 ничек таптың? Чын укытучы шикелле сорыйм әле. Каян белдең, ничек таптың? Калькуляторда шиштең? Юк, башта 100-ны 4-кә бүлдем, аннары 44-ны 4-кә бүлдем дә кушып куйдым. Ничек 4-кә бүлергә кирәк? Әйдә, прям кушып куй. Б квадратның 4 ягы бар бит инде. 4 ягы да тигез аның. Ага, а периметр нәрсә ул? Периметр шул 4 ягының куш суммасы. Молодец. Гүлзар, умничка. Барысы дөрес. Мәктәптә күпме? Экзамендагы кебек истем. Дөресен әйткәндә, миңа безнең алгебрадан Нурия апа укытадыр. Кайбер вакыт менә шул экзамен була икән, Нурия апа миңа сорый, мин җавап белмим. Итерләп пешеп уянам. Һаман әле. Һаман да шул. Һаман әйе шул әйе. Нурия апа, әгәр сез безне ишетәсез икән, сез безне күрәсез икән, зинһар өчен аптыратмагыз Гүлзарны. Юк. Белә, периметрны да белә, квадратның ягын да тапты менә хәзер. Шулаймы? Шулай. Нурия апа сөйләшкәнен әйтсәң. Аралашып торабыз, әйе, Аллага шөкер. Яра, бик яхшы. Синең җавабың ничек, Наилә? Шулай ук. Шулай 36? Молодец. Кызларның җаваплары дөрес. Димәк, укучылар командасына да, Гүлзарга да берәр балл бирелә. Нәтиҗәдә исә 5-кә 4. Гүлзар, биология дәресе белән ничек синең? Дуслыклар? Заманында бик яратадыр идем. Ләкин хәзер белемнәрен калдым икән, хәтерләмим. Менә именно понятиялары. Ага. Гомумән алганда мәктәптә бит инде укып кына калмыйбыз. Мәктәптә ниндидер җәмгыять эшләре дә бар. Синең ничек иде син мәктәптә укыганда хәтерлисеңме? Нидер бәлки түгәрәкләргә йөргәнсеңдер. Ничегрәк булды синең мәктәп торышы укудан башка? Мин гомумән бик актив кеше. Нинди мөмкинлекләр бар, мин бу мөмкинлекләрдән кулланырга тырышадыр. Хәзер дә шул принципны сайлыйм инде мин. Тик утыру ягында түгел идем. Мәктәптә дә, түгәрәкләрдә дә катнаша идем. Үзебездә кызлар белән җыелып биюләр куядыр идек, җырлар җырлыйдыр идек. Ул вакытта интернет юк. Аннары мин гади авыл кызы, безнең инде теге хәзерге балаларның булган мөмкинлекләре бездә юк иде. Без шуңа инде үзебез табадыр идек, үзебезнең күңелне үзебез күрәдер идек без. Менә син әйтеп киттең, мәктәптә укыганда да актив тормыш алып бара идем, кызлар белән җыела идек дисәң. Бүгенге көндә дә син шулай тик торышлардан түгел. Нур ассоциациясенең директоры. Безгә сөйләп китер шул ассоциация турында. Әйе, күптән түгел генә без һаман шул якын иптәш кызларым белән инде Нур дигән ассоциация ачып җибәрдек. Безнең ничек ул менә? Кызлар җыелалар, я кафега баралар, я берәр кайда баралар. Бу әйбер официаль рәвештә түгел. Без инде уйладык та, ниндидер зур эшләр башкарыр өчен барыбер официаль бер җәмгыять булу кирәк, шулай бит? Мәсәлән, дәүләт эшләрендә катнашасың булса да, син барыбер кәгазьдә, синең ул организацияң кәгазьдә билгеләнгән булырга тиеш. Шуңа күрә без кызлар белән уйлап, официаль рәвештә ачып җибәрдек бу эшне. Ничек безнең
Ул ассоциация нәрсә белән шөгыльләнә? Кемнең мәнфәгатьләрен яклыймы? Нинди чаралар? Сезнең планыгыз бармы? Безнең ассоциациягә килеп, хатын-кызлар, кызлар үзләренә фикердәшләр таба алалар. Әгәр дә берәр нинди сораулары бар икән, мәсәлән, юридик яктан, бухгалтер ягыннан безгә килеп, менә шул сорауларга җавапларын табырга мөмкинлек бар. Шулай ук без төрле җыеннар үткәрәбез. Хәзерге заманда шундый заман бит инде, онлайн заманы. Безгә килеп кызлар үз тормышлары турында, үзләре турында сөйли алалар, бер-берсе белән танышып, аралашып, дуслашалар. Бик зур рәхмәт, Гөлзар. Чыннан да сезгә шушы изге эшегездә зур уңышлар телибез. Киләчәктә дә шулай кызларны бергә җыеп, аларның борчыган сорауларны тыңлап, аларга ярдәм итеп, бергәләшеп, дуслашып яшәргә насыйп булсын. Безнең инде биология көтеп тормый, дәвам итә шулай. Шуңа күрә сезгә менә соңгы бире бүгенгә Гөлзар 6-нчы сыйныф биология һәм 6-нчы сыйныфтан безгә Зилә килде. Зилә шулай ук менә сиңа биологиядан бире, сиңа шушы бирегә җавап бирергә кирәк булачак. Тюльпан чәчәгенең төзелешен билгеләгез. Уклар белән күрсәтелгән өлешләр бар. Менә шул өлешләрнең исемнәрен язырга кирәк булачак. Тычинка белән пестикның татарчасын ничек була? Гөлзар, мин белмим. Мин тычинка белән пестик нәрсә икән гомумән белмим. Үзем карайм шунда, яме татарча җавап бирергә кирәк инде монда. Татарча укыдым мин, конечно. Үзем тычинка һәм пестик дип утырасың. Менә бүгенге заман. Кызлар, бирелгән вакыт чыкты, җавапларыгызны тикшерәбез. Зиләнчик, синең хәлләр. Так, менә монсы иң өстәгесе серкәчләр, аннары җимешлек, аннары чәчәк тирәлеге дип атала. Синең җавабың тулы түгел, шуңа күрә без аны берничектә моңа бал бирәбез. Синеке ничек? Дөрес язгансың син серкәне. Серкәчләр. Әмма җимешлекне язып бетерә алмагансың Гөлзар. Уртадагысы җимешлек дип атала. Татарча шулай белән. Чәчәк тирәлеге. Таҗ түгел дә? Юк. Синең шулай ук җавапны без тулы дип кабул итәбез. Димәк, 6-нчы сыйныф нәтиҗәләре буенча укучылар командасына да Гөлзарга да бал бирелми. Безнең исә шул килеш кала. 5-кә 4. Шулай итеп, бүгенге бишле шоу тапшыруы тәмам. Бүген бездә кунакта Гөлзар Вәлиева иде. Һәм инде гомуми исәп буенча 5-кә 4 исәбе буенча укучылар командасы җиңүче булдылар. Без сезне чын күңелдән тәбриклибез. Безгә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә шундый матур тапшыру төшерергә мөмкинлек биргән өчен шулай ук мәктәпкә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Гөлзар, сиңа да килгәнең өчен, катнашканың өчен, мәктәп белемнәреңне сынап караганың өчен бик зур рәхмәт. Мин дә үз чиратымда сезгә рәхмәтләремне җиткерәм. Бик зур рәхмәт. Көтмәгәндә шундый тәмле күчтәнәш белән тиендерүегез өчен дә рәхмәт. Уен өчен дә рәхмәт. Гомумән мин мәктәпне бик ярата идем һәм яңадан шушы мәктәп тормышында шумырга дип әйтик инде, миңа бик рәхәт булды. Рәхмәт бик зур. Балалар, сезгә тормышыгызда тәмле бишлеләр генә түгел, чын бишлеләр дә алырга насыйп булсын, яме? Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока.